Xeyirli gün, isəmsiz, hörmətli kollegalar. Bugün bizning jyğılыбызның сәбәбі 2017 жылда татар галимнәре, тарихчылар Татарстанның көнчыгыш районнарындагы тарихи җирлекләрне өйрәнеп, берничә фәнни хезмәт чыгардылар, бастырдылар. Аларның монда өстәлдә кызыксынсагыз, соңыннан килеп күрерсез. Һәм менә шул уңайдан без матбугат конференциясе үткәрергә булдык. Килгән кунаклар белән сезне таныштырам. Альберт Бурханов, Татарстан Фәннәр академиясе Тарих институтының татар-булгар цивилизациясе тарихы бүлеге мөдире, тарих фәннәре докторы, профессор, Татарстан Республикасының туган якны өйрәнүчеләр җәмгыяте рәисе. Дамир Исхаков, Татарстан Фәннәр академиясе Тарих институтының этнология мониторингы үзәге җитәкчесе, тарих фәннәре докторы, профессор, Айрат Төхвәтуллин, Казан Федераль университетының туган як тарихы кафедрасы доценты, тарих фәннәре кандидаты, Рөстәм Әминов, Татарстан Фәннәр академиясе Тарих институтының татар көрәшен һәм гаибәкләр тарихын һәм мәдәниятен өйрәнү үзәге фәнни хезмәткәре, һәм Илшат Нигъмәтҗанов, Казан сәүдә-икътисад техникумында тарих укытучысы, Альберт Бурханов китапларының автордашы. Һәм инде беренче сорау Альберт әфәнде сезгә булыр. Менә әлеге хезмәтләр белән таныштырып китсәгез иде журналистларны, алар нәрсәгә багышланган, эштәлеге нидән гыйбарәт, анда нинди фәнни эзләнүләр кергән? Рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле татарстанлылар, менә бүген сезгә без сезнең игътибарыгызга беренче китап тәкъдим итәбез. 2009 елдан без бик актив итеп Көнчыгыш Татарстанда эшли башладык. Һәм әкренләп булса да безнең эшләрнең нәтиҗәләре хәзер күренә башлады. Беренчедән без Көнчыгыш Татарстан районнарында күбрәк көньяк Көнчыгыш Татарстан 7-8 районнарда без күбрәк итеп археология эшләре, эпиграфика өйрәнү хезмәте, архитектура һәйкәлләрен, музейларның булган материалларын җыя башладык. Һәм шул фәнни экспедицияләрнең, тикшерү экспедицияләренең нәтиҗәләренә ел сайын беренче конференция үткәреп тордык. Мәсәлән, Азнакайда әле күптән түгел без үткәрдек конференция «Человек и природа. Проблема человека и природа в Восточном Татарстане». Проблема изучения, сохранения и возрождения исчезнувших исторических сел дигән әле конференция булды. Менә бу икенче тапкыр Азнакайда. Һәм әйтеп китәргә, һәр конференцияга без 2-3 китап чыгардык. Менә мәсәлән әйтеп китәргә, менә соңгы конференция булды 23-24 майда, әле күптән түгел генә Азнакайда. Без менә ул конференцияга 3 китап тәкъдим иттек. Мәсәлән, менә бу древности восточного заками, без Илшат Нигъмәтҗанов минең соавтор ул китапның. Бу китапта без кертергә тырыштык. Беренчедән әйтергә кирәк, археология, архитектура, эпиграфика һәм промышленность һәйкәлләре, памятники һәйкәлләре һәм аулар материаллары. Ул нинди районнар? Беренчедән әйтергә кирәк, Чирмешән районы, Баулы, өйрәнелмәгән районнар булар. Шуннан соң Лениногорск, Бөгелмә, Азнакайда анда материаллар күбрәк кирде. Ютазы, Сорман, Әлмәт районнары. Әлмәттә без элегрәк тә эшләгән ик, Әлмәт энциклопедиясе вакытында. Менә бу китапта без тупларга җыярга тырыштык, инде күп материалларын мөмкин булганда. Ләкин бу эшнең әле беренче этапы гына. Шуңа караганда әйтергә кирәк, элегрәк без менә монда күргәзмәдә бер ничә китаплар куйдык. 12 елда чыгарган ик Ютазы районы буенча, шуңа Азнакай, менә Азнакайга бу конференцияны яңадан бер китап чыгарырга тиз генә эшләп, культура, историческое поселение Азнакаевского района дигән. Һәм соңгы конференцияның жиынтыгы, онда жиынтыгы 66 авторның статьясы, мәкаләләре һәм менә бу китапларны кыскача әйтергә кирәк, монда кирде Мәскәүдән, Нижний Новгородтан, Түркменстаннан, галимнәрнең мәкаләләре, Ростов-на-Дону, Башкортстан һәм Татарстанның галимнәре, Казандагы әйтергә кирәк, төбәк өйрәнүчеләрнең мәкаләләре кирде. Шул Чистополь районы, Әлки районы, Көнчыгыш Татарстан районының укытучыларының, музей хезмәткәрләренең һәм тарих яратучыларның, өйрәнүчеләрнең мәкаләләре кирде менә бу җыентыкларга. Менә сезгә шул 3 китапны хәзер тәкъдим итәбез. Конференция вакытында Азнакайда без аны күрсәтеп, тараттык ул китапларның күп авторларына һәм килгән кунакларга. Менә кыска ярый дип уйлыйм шулай.
Әйтергә кирәк бер генә сүз ишә. Без менә шул китапларны чыгардык хәзер Әлмәт буенча, Азнакай буенча, Ютазы буенча, махсус Сарман буенча һәм ел сайын без үткәреп торабыз конференциялар укытучылар белән бергә Казан педкөллиятендә. Һәм башка жыйынтыклар 17-гә якын менә бер серия Восток-Запад, диалог культур, цивилизация Евразия дигән китап чыкты хәзер менә быел 17-нче менә саны шул Азнакайныкы, шул серияга керттек. Рәхмәт. Татарстанның һәм татар дөньясының тарихын өйрәнү, тарихын, мәдәниятен өйрәнү эшендә төп проблемаларын да атасагыз иде. Төп проблемаларны булай дип әйтергә кирәк. Беренчедән, без хәзер Татарстанның Фәннәр академиясе, Тарих институты, сез беләсез инде яхшы, 7 томлы китап чыгардык. Хәзер соңгы вакытта авылларга игътибар. Мин әйтә, 94 елдан бирле Татарстанның Казан артыннан башлап авылларда эшләргә туры килде. Авыл татар халкының тарихы авылда ята. Анда безнең борынгы тарих, мәсәлән, 16-нчы гасырдан бирле татар халкы безнең 20-нчы гасырга кадәр авыл халкы булып торды. Шунда безнең традициялар, тарих, тел, гореф-гадәтләр сакланды. Шуның өчен без электән бирле районнарда эшләдек һәм аларга игътибар итеп тордык, авыл тарихын өйрәнергә. Безнең күп әле районнар өйрәнеп бетермәгән. Мәсәлән, археологлар күп эшләсәләр дә, ләкин әйтеп китәргә кирәк, районнарда әле бик әз эшләнә. Без күбрәк игътибар итәбез Казанга, Свияжскийга, Болгарга һәм башка урыннарга. Үзегез беләсез ни өчен юбилейлар һәм башка сәясәт һәм башка проблемалар анда күтәрелә. Районнарга игътибар җитми, шуларның арасында Көнчыгышка да һәм башка җирләргә дә. Мин уйлыйм, хәзер беренчедән нәрсә әйтергә кирәк. Безнең тарихны өйрәнгәндә беренчедән без һәйкәлләргә игътибар итәргә тиешбез. Мәсәлән, мин әйтә башладым, уже беренче булып безнең археология һәйкәлләре. Археологлар күп эшләсәләр дә, ләкин соңгы елларда археология һәйкәлләре өйрәнелмәде. 90-нчы 2000 елларда. Шуннан соң элекке чыккан китапларның күп материаллары искерде. Һәйкәлләр югалды, су басты, заводлар төзегәндә, җир эшкәрткәндә күп һәйкәлләр. Мәсәлән, Көнчыгыш Татарстан алганда, мәсәлән, Урус-Суда, поселок дип әйтәбез, Бистә Урус-Суда заводлар төзегәндә күп һәйкәлләр, 12-гә якын һәйкәл, археолог һәйкәлләр юкка чыкты. Һәр районда шундый нәрсәләрне табып була. Хәзерге менә археолог һәйкәлләрне өйрәнергә кирәк. Беренче, икенче юнәлеш дип әйтергә кирәк, бу эпиграфик кабер ташлары. Кабер ташларын нигә өйрәнергә кирәк? Беренчедән беләсез, кабер ташлары бик зур, матур, яхшы мәгълүмат бирә безнең ата-бабалар буенча. Аларның тарихын, нинди кешеләр яшәгән, нәрсә эшләгәннәр. Кабер ташлары безнең авылларның борынгылыгын, тарихны күрсәтә, авылның качан авыл килеп чыккан. Шуннан соң кабер ташларын безгә өйрәнергә кирәк, бер китапларда бастырырга һәм халыкка җиткерергә. Шуннан соң кабер ташларын саклау проблемасы күп районнарда әле кабер ташларын ташлау рәвештә. Аларында игътибар итәргә кирәк, субботниклар һәм башка эшләрне алып барырга кирәк, анда киртәләр куярга, ремонт эшләре алып барырга. Без бит бу эшләр аркылы яшьләрне тәрбиялибез. Алар белергә тиеш безнең борынгы кемнәр яшәгән, шәҗәрәләрне, ата-бабаларның тамырларын. Шуннан соң Üçüncü arxitektura һәйкәлләре күп сакланмаса да, ләкин алар мәдрәсәләр, мәчетләр, урысларның чиркәүләрдә бар, аларында өйрәнергә кирәк. Ул мәсәлән Бөгелмә ягында, Көнчыгыш Татарстанда, Татарстанның любой районын алып була, алар һәрбер җирдә ул нәрсәләр бар. Шуннан соң 4-нче дип әйтергә кирәк, промышленность. Безнең һәр вакыт әйтә торганнары, что татарларда заводлар, фабрикалар булмаган. 17-18 гасырга кадәр Екатерина вакытында гына, Петр I вакытында гына алар күтәрелеп чыга. Ләкин ул дөрес түгел. Алтын Урда заманында да һәм Казан ханлыгы вакытында да безнең ата-бабалар тимер эшкәрткәннәр, бакыр эшкәрткән. Шуның өчен археология эшләре алып барганда, мәсәлән, Саба районы, Кукмара районы, Сарман районы, Мөслим районы һәм башка районнарда бакыр базлары һәм элекке кәрханәләр, заводларның урыннары сакланып калган, аны өйрәнергә кирәк. Бу менә шуннан соң инде музейларда күп әйберләр сакланган, аларында игътибар итәргә кирәк. Чөнки
соңгы вакытта уларда булган музейларның күбесе ябылып бара, мәктәпләрдә мәсәлән. Мәктәп музейларын ябалар һәм материаллар югалып бара. Шуның өчен музейларны тәртипкә китереп, районда бер тәртип список төзергә кирәк. Һәр районда, мәсәлән, ул эшне Мөслим Азнакай районында эшләделәр, һәм башка районнарда эш алып барыла. Шуннан соң әйтеп китәргә кирәк. Соңгы елларда архив проблемалары, аның турында минем иптәшләрем әйтәчәк. Мин кыска гына әйтеп китәм, менә соңгы вакытта күп архивларда материаллар өйрәнеп бетерелмәгән, аларны күтәрергә кирәк. Бу бер ягы менә тарихи мирас. Икенче яктан авылларда, урыннарда булган безгә табигый мирасны да һәм табигый объектларны өйрәнергә кирәк. Мәсәлән, борынгы изге урыннар, чишмәләр, елгалар, аларда тарихи күрсәтәләр, ничек безнең ата-бабалар яшәгән. Менә бу бер ягы. Икенчедән әйтеп кирәк мондый момент. Без соңгы вакытта районнарда эшләр алып барабыз тарихтан, ләкин күп галимнәрнең әле материаллары җитми. Шуның өчен алар бергә эшләргә тиеш төбәкчеләр белән. Төбәкчеләр авылда яшиләр, алар материалны беләләр, ләкин аларның методикасы буенча проблемалары күп әле. Шуның өчен галимнәр белән берләшеп, төбәктә яшәүче төбәкчеләр, аларның арасында кандидатлар да бар, музейда хезмәткәрләре бар, укытучылар, алар бик кызыксынып тарихны өйрәнәләр. Берләшеп, бер юлда барсак, без күп нәрсәләрне күтәреп чыга алабыз. Өченчедән әйтеп китәргә кирәк монда шул ук нәрсәдә җирле хөкүмәтләр белән эшләргә, хөкүмәтләр белән алар ярдәм итәләр. Матди ярдәме, конференциялар үткәргәндә, китап бастырганда алар бик күп спонсорлар һәм ярдәм итеп, менә шул эшләрне алып барсак, без дөрес булыр дип уйлыйм. Рәхмәт, чираттагы сорау Дамир әфәнде сезгә булыр. Менә күптән түгел Татар конгрессы каршында Туган якны өйрәнүчеләр җәмгыяте оешты. Бу җәмгыять менә әлеге төбәкләрне тарихи өйрәнүдә үзенә нинди өлеш кертә ала? Бу төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыятен төзү шактый озак кына барды, һәм ул бик җиңелеш булмады. Чөнки без Гомум Россия оешмасын төзедек ахыр чиктә. Татарстанда башласак та, безнең фикер буенча төбәк тарихын өйрәнүгә хәзер игътибар көчәяргә тиеш. Мин аны этнограф буларак та әйтә алам. Үз гомеремдә 550 татар авылында эшләгәнем бар, шуңа күрә чынлап та бик күп мәгълүмат урыннарда. Шунда барып җыеп кына була. Безнең тарихи чыганаклар бик күбесе рус чыганаклары булу сәбәпле. Алар битендә тарихны бер якты яктырталар. Безгә үзебезнең халыкта сакланган чыганакларны эзләп табырга кирәк. Шул исәптән кулланырга кирәк, үзебезнең халыктан калган тарихи ядкарларны күтәрү белән дә шөгыльләнергә кирәк безгә. Менә Альберт Борханов әйткәнчә, археология белән шөгыльләнергә кирәк, чөнки традиция буенча татар археологлары совет чорында күбрәк эшләделәр зур шәһәрләр булган урыннарда гына. Болгар, Биләр, Иске Казан, Әмінә регионларда, төбәкләрдә нәрсә булган? Безнең археологлар белән бик күп шөгыльләнмәделәр. Хәлбуки чыгып карасаң читкә әзрәк, авыллар булган урыннарда, шунда ук Алтын Урда чорында табыла, аннан түбәнрәк заманнарда табыла. Авыллар булган урыннарда да табыла. Менә шушы якларны күтәрергә кирәк хәзер безгә. Төбәк тарихын билгеле өйрәнгән вакытта аның нәтиҗәсе буларга тиеш шушы төбәкнең компактны язылган тарихлары да. Без ойлыйбыз, беренче чиратта булдырга кирәк авыл тарихларын, аның белән беррәттән алып барырга кирәк район күләмендәге тарихны да язуны. Чөнки үзегез беләсез, ватаным тарихы курсында, отечественный история курсында татар тарихы бик әскертелде. Үзебезнең Татарстан тарихын укыту өчен вакыт аз бирелә бик. Менә шушы төбәк тарихына багышланган китаплар аркылы да кружоклар оештырып та балаларга үзебезнең тарихны сеңдерергә була. Аның өчен дәреслекләр булырга тиеш, кулланмалар һәм башка төрле язылган китаплар булырга тиеш. Шул вакытта бу эшне ярып чыгарырга мөмкин. Инде теге краеведларның җәмгыяте ничек эшли дип планлаштырсак, без әле регистрация үтмәдек, шуның белән генә шөгыльләнәбез. Оешма ул Татар конгрессы каршында эшләячәк. Гомум татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыяте һәм әгәр дә оеша бетсә, без инде алдан планлаштырганча
туган җир дигән бер журналда чыгарга уйлыйбыз. Аның беренче номеры чыкты, ул пробный номер иде. Алга таба финанс табылса һәм эшләр уңай булса, ул журнал чыгачак. Елга 4 тапкыр дип күзаллана. Билгеле менә безгә бигрәк тә игътибар итәргә кирәк элек начар өйрәнелгән төбәкләргә. Проблема Альберт Бурханов әйтмешле, Татарстанның көнчыгышында да проблемалар күп анда, чөнки безнекеләр элегрәк заманда Зәй һәм Шишмә елгасыннан көнчыгышка да китмәделәр. Хәлбуки татар тарихы бик киң җирләргә таралган тарих. Шуңа күрә безгә аны читкә чыгарга кирәк була. Краеведларның эше шул булырга тиеш. Ул аз өйрәнелгән төбәкләрен сез атап китә аласызмы? Беренче чиратта Башкортстан территориясе безнең тарафтан аз өйрәнелде. Менә без бер китап чыгарып карадык. Башкортстан территориясендәге урта гасыр тарихы буенча. Ул башкорт галимнәренә ошамады. Хәлбуки Башкортстан территориясендә сез беләсез 1,5 миллион татар телле халык яши. Һәм аларның шактый өлеше борынгыдан яшәгән халык, татар телле халык. Анда кимакларның тукымнары да бар, Кыпчакларның тукымнары да бар. Шуңа күрә безгә Башкортстанда ныклап тарихны язарга кирәк. Аннан соң чыгарга кирәк Урал якларына һәм Сибиргә. Хәтта Алтайга да барып җитәргә туры киләчәк, чөнки борынгы татарларның тамырлары Алтайга барып таша. Шундый хезмәтләр булырга тиеш. Мишәрләр һәм Касым татарлары, Астрахан татарлары яшәгән төбәкләр буенча да. Кызганычка каршы бу мишәрләр яшәгән төбәк буенча соңгы вакытта бер генә зур китап чыкты. Ул Касым ханлыгы буенча иде. Анда әле күпкә эшли сәйберләр бар. Алга таба да Астрахан ханлыгы буенча Мәскәүдә чыккан бер китап кына бар. Анда бик кызык проблемалар каралмыш кителгән. Менә сезгә бер генә әйбер әйтәм. Астрахан ханлыгында 100 меңгә якын татар яшәгән. Руслар яулап алгач, Астрахан ханлыгы булган урында 7000 татар гына калган. Кая киткән башкалар? Бу сорауга җавап юк бүгендә. Мин уйлыйм, алар сиңгәннәр казаклар ягына китеп дип, Нугай Ордасына китеп, шуңа күрә безнең ул якларында иренәсе бар. Алга таба эшләр бик күп. Тарихчыларыбыз әлләрсә күп санлы түгел. Шуңа күрә монда профессионал тарихчылар белән бергә төбәк тарихи эшләрендә бергә җигеп эшләгән вакытта гына уңышка ирешеп була. Рәхмәт. Чиратта сорау Айрат әфәнде сезгә булыр. Татарстан, Башкортстан, Казакстан, Евразиядә яшәгән башка төрки халыкларының галимнәре белән берлектә нәрсәләр, ниндидер фәнни мәсьәләләрне өйрәнеп, ниндидер фәнни, теоретик, практик мәсьәләләрне хәл итеп буламы? Сезнеңчә? Һәм бүгенге көндә бу эш ни дәрәҗәдә оештырылган? Әлбәттә була. Менә июль башында безнең үтәргә тиеш конференция Евразия тарихы буенча. Анда бик зур мәсьәләләр күтәреләчәк. Анда Евразия төрки халкына түгел, менә бүгенге актуаль сорауларда күтәреләчәк һәм әлбәттә безгә генә монда бер Казанда кайнап кына эшләп булмаячак, чөнки барыр безгә Башкортстан, Казакстан һәм тирә-як регион тарихчылары белән, этнографлар, археологлар белән бар аралашысы була. Һәм әлбәттә шушы проблемага килгәндә алар белән сөйләшеп, алар белән катнашып, төрле проектлар эшләвенең мөмкинлеге күрергә була. Тагын нәрсә әйтергә кирәк, менә тагын бер мәсьәлә, кызыклы мәсьәлә бар. Совет чорында районнарда күп кенә газетлар чыга иде. Хәзер дә алар чыга әлбәттә. Һәм анда әз булса да, күп булса да мәсьәлә, шул региональ мәсьәләләр күтәрелә иде. Регион тарихы, яисә 20-нчы, 30-нчы, 40-нчы елларда яшәгән краеведларның мәкаләләрен күтәреп бәләкәй генә бер антологиядә чыгарга була. Шундый ук антологиялар, теге татар авыллары тарихы буенча, легендалар буенча, әлбәттә алар бик шундый, ничек дип әйтәм инде, милли легендар рәвештә. Ләкин ул үзенә караганда милли памятка, яисә милли истәлеккә бер өлеш кертелә. Икенче яктан безгә теге милли психологияны өйрәнүдә зур ярдәм китерергә тиеш дип уйлыйбыз.
Әлбәттә, ул эшне без үзебез генә эшли алмыйбыз, чөнки шуңа күрә тирә-яктагы яшәгән галимнәр белән дә аралашырга туры кирәк. Мәсәлән, мин 12-14 июльдә менә Чувашиягә барам, һәм анда Чуваш коллегалары белән шул мәсьәләләрне тоже тикшерәчәкбез. Бу сюжетка бер сәбәте менә бер ул чит дәүләтләр безнең тугандаш республикалар белән мөнәсәбәттә булу ул бизингән нәрсә түгел. Аны соңгы вакытта Урта Азия Төркия республикалары мәктәптә яңа бер курс керттеләр, Төркия халыклар тарихы дигән. Һәм шуның өстендә эшләгән вакытта мин башта катнаштым алар арасында. Әмма бу Казакстан, Кыргызстан, Төркмәнстан һәм Төркиядә катнашканда алар мәгариф министрлыкларының карарларын чыгардылар. Үзләре мәктәпләрендә шушы курста укытучы булачак дип. Россия Федерациясе ул эштән баш тартты. Безгә андый курс кирәк түгел дип. Шуннан соң без татарлар төшеп калдык. Ул әйбер буенча һәм алар менә шуның дәреслекне хәзер эшләп бетерделәр, укыта башлыйлар. Бездә ул нәрсә булмаячак. Менә татар тарихын төшереп калдырып булмый барыбер. Алар ничек тә керәчәк анда, но аны без язмаячакбыз. Шуңа күрә алты хезмәттәшлек итәбез, бергә хәрәкәт итәбез дигән шул бик җиңел әйбер түгел. Тагы бер мисал китерә алам, мәсәлән, без Ташкентка барып кайттык, шунда үзбәкләр белән сөйләштек. Үзбәкләрнең бит 16-нчы гасырдагы күчеп килгән үзбәк исеме алып килгән төркемнәр, Урал буеннан һәм Себердән чыккан татарлар, Шибани татарлар. Мин күтәреп карадым, сезнең тарихта шундый татар элементы да бар дип. Алар моңар бик каты каршы чыктылар. Без тимуритлар белән генә бәйле, аның безгә кирәге юк дигән карашлар әйттеләр. Димәк, бу әйбер буенча безгә уртак фикер табу шулай авыр булачак. Инде казаклар белән үзегез күреп торасыз, казаклар белән татарлар арасында тарткалаш бара Алтынорда мирас өчен. Аны без ничектер бүлешергә тиешбез казак туганнар белән. Әле башкортлар аңа бик теләк белдермәделәр Алтынорда тарихына керергә. Әмма казаклар белән тарткалаш бара. Шуңа күрә менә ул без бергә хәрәкәт итәбез, Евразия тарихын язабыз дигәч, аны булай җиңелгә язып булмый. Һәрбер халыкның үзенең шкафтагы скелетлары бар. Ул яза башлагач килеп чыга. Барыгыз беләсез, Европа тарихын язган вакытта андый әйберләр күп булды. Безнең дә шундый проблемалар бар. Шуңа күрә бер генә конференция җыеп бу мәсьәләне хәл итеп булмый. Рөстәм әфәнде һәм Дамир әфәнде, сезгә булыр инде чираттагы сорау. Көнчыгыш Татарстан һәм Башкортстан тарихын өйрәнүдә бәхәсләр барын беләбез. Һәм менә бу бәхәсләр ничек тә булса хәл итеп буламы? Ничек хәл ителер ул? Альберт әфәнде, сез дә әйтсәгез була. Рәхим итегез. Башлап мин әйтим, бу мәсьәлә буенча Татарстан галимнәреннән бәлки мин иң алда башлаган шәхестер. 80-нче елларда ул тема яза башлаган идем. Ул проблема шундыйда сәяси яссылыкта каралмыйча чишеп булмый аны. Чөнки безнең бара торган бәхәс Башкортстандагы татар телле башкортларның безгә мөнәсәбәте бармы, юкмы дигән мәсьәлә тирәсендә бара. Сез беләсез инде Башкортстанда каядыр 1,2 миллион татар бар һәм 300 меңгә якын татар телле башкорт дип язылган төркем бар. Барысы бергә 1,5 миллион чамасы була. Менә башкортлар, башкорт галимнәре Башкортстан тарихын язган вакытта татарны һәм татар телле башкортларны төшереп калдырырга тырыштылар шундыкта. Бер дә татар төшеп калды. Әмма мин сезгә әйттем инде, ул татар телле төркемнәр, борынгы төркемнәр башкортларның үзләреннән бер дә ким түгел борынгылык буенча. Шуңа күрә аларны тарихтан төшереп калдырып булмый. Менә милли тарих язган вакытта һәрбер халык үз карашларыннан, үз кысаларынан ераклаштырып яза тарихны. Ә монда милли тарихтан бераз чыгып карарга кирәк, уртак тарих язарга кирәк. Мин уйлыйм, безгә теге гомуми бер карашка килү авыр булачак башкортлар белән. Чөнки аларның концепциялары, хәзерге вакытта тарихтагы концепциялары уңышлы концепция түгел. Мин хәтта уйлыйм, Заки Валидет туганның концепциясе безнең буган концепция караганда күпкә якынрак булган. Һәм ул акыллырак тарих язган чынлыкта, анда Алтынорда чырда бик әйбәт кергән. Карасагыз, хәзерге заманда эшләгән башкорт галимнәре бай бирләрен барсын да читтә калдырдылар. Шуңа күрә теге уртаклык монда бик авырлык белән генә килеп чыгарга мөмкин. Бәхәсләр бар дип уйлыйм алга таба да. Чөнки менә мин әйткән Башкортстандагы татарлар тарихының әле тагы 2 том чыгасы бар. Алар өстендә эш бара. Проблемалар бар. Рөстәм әфәнде.
Менде екі сөз айтып кетейін, әлі міне мүмкін болса орысша көшем. Дело в том, что в 1798 году было основано Башкиро-Мещерское войско. В состав этого войска вошли земли Юго-Восточного Татарстана. Они находились в 10-м кантоне под названием Мензелинский кантон, 10-й кантон. И все население Башкиро-Мещерского войска, в том числе и татарское, мишарское, оно было записано как башкиры. Причина в том, что власти, оренбургские власти, военные власти, рассматривали все население Башкиро-Мещерского войска как один народ, то есть башкирский. Но на самом деле это носил чисто сословный характер. К примеру, можно привести яркие подтверждения тому, что Оренбургское казачье войско, находившееся по соседству с Башкиро-Мещерским войском, также было записано все население как казаки. Но в то же время в состав Оренбургского казачьего войска входили татары, башкиры, мещеряки, казахи, нагайбаки и другие этнические компоненты, населяющие Южный Урал. И при дотошном исследовании документов архивных и подключении необходимой литературы возможность установить, кем были данные люди, то есть население этого войска, возможно. А вот именно проблема Башкиро-Мещерского войска, в данном случае 10-го кантона Мензелинского уезда, она очень слабо разработана. Необходимо учитывать то, что эти деревни, они были татарскими, и население в них было татарским. А то, что там в ревизских сказках написано «башкиры», это не соответствует их этническому статусу. То есть это был чисто сословный элемент, компонент. Потому что, опять-таки, я повторюсь, в Оренбургском казачьем войске все население в ревизских сказках было написано как казаки. Там не было слова там татары, мишари или башкиры или казахи, там не было. То есть это нужно было устанавливать путем скрупулезного изучения архивных источников и выявления, откуда и когда поселились данные поселенцы на данных населенных пунктах. По поводу проблем, хочется сказать то, что проблема изучения данного региона Юго-Восточного Татарстана необходимо поднимать всеми историками комплексно. То есть нужны этнографические экспедиции, нужны археологические экспедиции, нужны архивы поднимать. То есть еще одна проблема в исследовании данной проблематики заключается в том, что материал по истории данных сел разбросан по всем архивам Российской Федерации. Содержится он и в Уфе, в Москве, в Санкт-Петербурге, в Самаре, даже в Казани и в Оренбурге. Дело в том, что в административном отношении территория Юго-Восточного Татарстана находилась большую часть времени, второй половины 18 начала 19 века, в составе Оренбургской губернии. Поэтому основная часть архивных документов сфокусирована в Уфе, в Оренбурге и в Москве. В Москве интерес представляет фонды межевания, фонд 1324 и фонд 1354. Здесь мы можем иллюстрированно показать, где находились данные поселки, планы межевания, земли, карты и спорные дела, которые возникали при межевании данных земель. Также следует учитывать то, что проблемы в исследовании данной темы необходимо подключать и различных специалистов по социологии, демографии, этнологии, археологии, истории. В то же время антропологов тоже нужно подключать, чтобы доказать именно, что данный регион, он более татарский, чем какой-то там башкирский или казахский или нагайский. То есть ключевое здесь население, базовое население, оно составляло татарское, прежде всего. И еще по поводу проблем, хочется сказать то, что вот по поводу книг Альберта Ахмеджановича Бурханова, это очень большой труд, потому что он впервые поднимает эти вопросы в плане археологии, в плане истории. Именно эти вопросы мало кто поднимал, только статьи были отдельные. А именно комплексного исследования, которое захватывало все хронологические рамки истории Юго-Восточного Татарстана, этих трудов не было до сих пор. Поэтому хочется сказать то, что начало положено. Мне кажется, что в будущем Алла Берса будет хорошие труды по данной теме, по данному региону. И будем надеяться, что будем сотрудничать с Альбертом Ахмеджановичем
и с нашими коллегами, и будем стараться как можно лучше исследовать данную историю, и больше книг, монографий, статей, экспедиций и так далее. Спасибо. Рахмет. Һәм тагын бер сорау, ул традицион сорау, без нинди дә булса татар өлкәсе турында сөйләшкәндә, андагы дәвамчылык турында да сөйләшәбез. Шуңа күрә Илшат әфәнде сезгә сорау, сез тарих укытасыз балаларга. Археология эшенә, туган як тарихын өйрәнү эшенә, яшьләрне тарту, бәлки мәктәп укучыларын тарту бүгенге көндә Татарстанда ничек оештырылган? Анда нинди проблемалар бар һәм сезнең нинди тәкъдимнәрегез бар бу уңайдан? Можно на русском? Рәхмәт. Приходится преподавать систему СПО, среднепрофессиональное образование. И если говорить про историю татар, Татарстана, с этим дела немножко обстоят, ну, сказал бы, есть куда стремиться от нулевой точки. Дело в том, что там история Татарстана не преподается вообще. Есть курс всеобщей истории, но и в рамках всеобщей истории имеется отдельная дисциплина, там история России, всеобщая история преподается в комплексе, но региональная история не затрагивается. Но в свою очередь я стараюсь так или иначе обозначить необходимые моменты, которые по истории Татарстана, то есть по истории Золотой Орды, татарской ханства и другие аспекты. Но, тем не менее, часы не отведены. Работа ведется в рамках кружков, естественно. Вот, я бы сказал, есть куда стремиться. Рад. Мен истәбәйтем, мен өзім мәктәптә дә эшлим әзрәк. Һәм укытучылар квалификациясын күтәрү буенча институтта тоже дәресләр алып барам. Әлбәттә, мәктәпләрдә хәл яхшырак, чөнки хәзер яңа стандарт буенча общее образование һәм среднее образование буенча региональ компонент кертелә. Мәсәлән, 5-нче класста уже 4 сәгать, ялгышмасам 60 сәгатьтән 4 сәгате менә региональ компонент кертелә. Сез үзегез беләсез, 5-нче класстан да древний мир өйрәнелә һәм безнең региональ компонентны караганда без анда хун тарихы, гун тарихы һәм скифлар тарихын региональ тарихы итеп күрсәтә алабыз. 7-нче, 6-нчы, 7-нче, 8-нче, 9-нчы классларга килгәндә анда инде сәгать саны күбрәк, 10-12 сәгатькә җитә һәм шушы региональ компонент ул обязательный компонент һәм аны алып барырга тиешләр, укытучылар аны кертергә тиешләр үзләренең планнарына. Һәм шуңа күрә менә Альберт Әхмәтҗанович алып бара торган эш ул яктан бик яхшы, чөнки региональ компонент эчендә тагын барада локаль компонент. Үз населенный пунктны, авылны яисә шәһәр тарихын шушы чорда, мәсәлән, 7-нче класста алар үтәләр 16-17 гасырларны һәм менә шушы вакыт өйрәнүне, әлбәттә, шушы безнең регионга килсәк, без бүген караган регионга килсәк, аның буенча тарихи мәгълүматлар бик аз иде һәм менә шушы китапларның чыгуы укытучыларга локаль проблемаларны өйрәнү, локаль проблемаларны укучыларга тәкъдим итү буенча бик зур ярдәм булып тора инде. 8-нче, 9-нчы классларга килгәндә анда 18-нче, 19-нчы, 20-нчы гасырлар инде әлбәттә яхшырак өйрәнелгән һәм балаларга локаль һәм региональ тарих дәресләре бирү инде җиңелрәк. Әйтергә кирәк, хәзерге ФГОС дигән система яисә стандартта ул мәсьәләләр ачылган, ни өчен менә профессионал училищеларда ул мәгълүмат һаман проблема булып кала, безнең өчен әле аңлашылмый. Ну, пожелание есть Институт истории, все-таки может учебники по всеобщей истории, включая историю Татарстана, написать все-таки истории, то есть учебники по истории Татарстана имеются для школ, но для СПО пока то есть, ничего нет. Так. Альберт Әфәнде, Мында әйтергә кирәк, программа буенча чынлапта дәрес соны бик аз тарихтан. Мәктәпләрдә дә хәрәзәй пара татар тарихы, региональный компонент дигән, националь региональный компонент дигән сүзне оныта башладылар. Һәм ул кадрлар әзерләүдә чагылыш табадыр бит. Шулаймы? Шулай. Нәрсә әйтергә кирәк? Ну, ул шәхси укытучының да аның дәрәҗәсеннән, теләгеннән менә күп укытучылар үзләре дә китап чыгаралар. Мәсәлән, Мин беренче укытучылар контакт эшлибез, алар үзләре тырышып конференцияларда катнашалар, мәкаләләр язалар, һәм түгәрәкләр алып баралар, тарихта музейлар эшлиләр, һәм ул эш бик яхшы бара.
Мин сіз қашылмасағыз, біраз жаңадан қайтырға еткенім күншығышқа көп нәрсені менде тоқтатырға тұры келді. Міне күншығыш Татарстанны үйренгенде, анда бик міне әлмәтте түгәрәк ішлей, ғалимнәр білән бірге алар төбәкчеләр жыйылып 36 кеше мәсәлән Әлмәт районында, башка районнарда шул эш бара, алар өйрәнәләр югалган авылларның тарихын, тарихи авылларның төрле юнәлештә эшләр. Менә Көнчыгыш Татарстанында иптәшләр минең күтәреп чыкты проблемалар, нинди проблема бар. Әйтеп китәсем килә. Менә без борынгы тарихны әле бик яхшы белеп бетмибез. Безнең археологлар Көнчыгыш Татарстанда бик аз эшләгән, менә без соңгы елларда үзебез генә эшне алып барабыз. Элек мәсәлән 50-нче еллардан да Шакуров, Октябрьский шәһәреннән Башкортстаннан эшләгән, Евгений Петрович Казаков, ләкин безнең милли кадрлар әле ул якта эшләгәне юк. Без менә ул проблеманы ачырга тырышабыз һәм өйрәнергә тырышабыз соңгы елларда. Әйтергә кирәк, борынгыны караганда менә бөтен культураларның безнең күбрәк әйтелә татарлар монда бик борынгы халык түгел, ләкин ул күп проблемалар дөрес түгел. Менә шуның өчен карарга кирәк. Иртә урта гасырда һәм уже Алтын Урда вакытында Казан ханлыгы Ногай Урдасына өйрәнгәндә күп проблемалар ачыла башлый. Мәсәлән, әйтергә кирәк, менә монда иптәшләрем күтәреп чыкты, монда башкорт этносословие дип сөйләп, этносословный состав теге Көнчыгыш Татарстанындагы. Әйтеп китәргә кирәк, менә борынгыны караганда без әле Ногай Урдасының археологиясын белмибез, өйрәнмәгәнбез. Алтын Урданы ул якта әле генә өйрәнә башладык. Мәсәлән, Урсай дигән авыл бар Азнакай районында. Анда 13-14 гасыр археология һәйкәлләре ачылды. Без күбрәк ул Алтын Урданы өйрәнәбез Болгар ягында, Иске Казан ягында, Казан артында, Тау ягында һәм Көнчыгышта. Менә ул проблемаларны яңадан хәзер менә беренче томны язганда күп материаллар кирмәде әле. Приуралье татарлары буенча. Урал төбе. Шуннан соң әйтергә кирәк, менә күп халык, безнең бит күп төп татар авыллары ул җирләрдә нигезләнә башлый 16-17 гасыр. Мәсәлән, борынгы авылларның исеменә Бәйрәкә, Иске Урсай, Чалпы һәм башка авыллар күп кешеләр ике компоненттан монда. Җирле Ногай компоненты, күчмә халыклардан, Кыпчаклар, Ногайлар, икенчесе мусулман халкы, татарлар безнең күбесе Балтач, Кукмара, Арча ягыннан күчеп утырганнар. Менә һәр кайраганда, мәсәлән, Ютазы районы, Азнакай районы, Мөслим районының халкын өйрәнгәндә, аларның тамырлары килеп чыга Казан артына һәм Тау ягына, күбесе тамырлары шәҗәрәләренә өйрәнгәндә. Аны Марсель Ахмедзянов кабер ташларын өйрәнгәндә шул нигезләрне таба. Мәсәлән, әйтеп китәргә кирәк. Чалпы авылында bir ziyaret var, gayle ziyareti, Семейный некрополь дип әйтә, Нугайбекларның. Ул 18-нче гасырның, 17-нче гасырның азагы һәм 18-нче гасырның башы. Анда менә шундый зияратлар борынгы-борынгаларны өйрәнгәндә күп нәрсә ачыла башлый. Шуны әйтергә кирәк, менә күп археология материаллар, этнография, эпиграфика материалларны өйрәнгәндә казыкларда 3 жуз бар. Кече жуз дип әйтәбез, Северо-Западный Казахстан. Шуннан соң Көньяк Башкортстан, Көнчыгыш, Көнбатыш Башкортстан һәм Көнчыгыш Татарстанның халкын караганда этнография, антропологиясын, тел, сөйләшмәләр, авылларның исемен күп бер нигез табыла, бер гомумән. Казакларда да ул бар, Северо-Западный Казахстан, кече жузда күбесе ул Ногай компоненты. Ул казаклар дип әйтсәң, ул хәзер генә казак дип әйтәбез, ләкин ул Ногай халкыннан чыккан, Ногай татарлары. Көньяк Башкортстанда, Көнчыгыш Башкортстанда шул хәл. Безнең Көньяк һәм Көнчыгыш Татарстанда шул хәл. Бер халык сөйләмдә, мәсәлән, Бәйрәкә дигән авылның Ютазы районында, ул бар Казакстанда да, Актүбәләр һәм башка. Шундый нәрсәләрне табырга була. Сез беләсез, Алтын Урдадан безнең чыккан халыкларның арасында Ногай компоненты, Ногай Урдасы, мәсәлән, Ногай халкы һәр Төньяк Кавказда яши, ләкин алар үзгәргән. Кавказ компонентлары, биюләрендә танцы, җырларында Кавказ компоненты, ләкин тамырларында Алтын Урда заманындагы нәрсәләр сакланган. Шул ук хәл безнең татар халкында, казакларда да бар, әз генә булса да башкортларда. Без Көнчыгыш Татарстан һәм Көнбатыш Башкортстан һәм
Төньяк көнбатыш казаклар бер халык дип әйтергә була. Безнең тамыр бер, ләкин безнең аңлатма дөрес. Безнең нигә менә башкорт белән проблемалар килеп чыга? Соңгы вакытта сез беләсез, Башкортстаннан килеп зияратларга таш куярга тырыштылар. Актанышта мин үзем барып кайттым былтыр кыш көне. Ул проблемаларның рус әйткәнчә, выеденного яйца не стоит. Ул проблема түгел, аны сөйләшмә. Безнең күбрәк татар галимнәре Көнчыгыш Татарстанны һәм Башкортстанны өйрәнергә тиешләр. Без ул эш белән әле шөгыльләнмәдек. Башкортстанның дәүләте дә, дәүләт системаларында финансирование ул проблемаларга һәм галимнәр дә бик тырышып эшлиләр. Шуның өчен без алардан артта калабыз. Безнең академия наук һәм башка структурада грантлар бирелмәй Көнчыгыш Татарстанга. Кайсы зур галимнәр булай дип әйтәләр. Тема не актуальная дип. Менә хәзер килеп чыкты проблема. Шуның өчен махсус галимнәргә, махсус экспедицияларга адресный финансирование кирәк ул проектларны. Ансыз безнең эш алга бармаячак. Көнчыгыш Татарстанны без 10 елда өйрәнеп чыгарга тиешбез. Өйрәнеп чыксак, безнең күп проблемалар чишелә. Башкорт белән проблем булмаячак. Рәхмәт, һәм инде журналистларга сүз бирер вакыт. Рәхмәтле сорауларыгыз, микрофонга сөйләгез һәм кайдан икәнегезне әйтегез. Зинһар, Татар-Информ, Мөршидә Кыямова, рәхмәтлегез. Беләсезме, безнең күп галимнәр рус телендә язалар, фән. Мен каршы түгел, татар телендә язырга кирәк. Аны беренчедән безнең татар галимнәр татар телен яхшы белмиләр язырга. Татфакны бетергән кешеләр кемдер яхшы яза без мәктәпләрдә. Монысы бер проблема. Икенче проблема әле ул китапларны русча чыгаруда бик авыр. Безнең финансирование юк китапларга. Тиражы бик аз. Аларны мин күбесе рус телендә. Күбесе рус телендә. Махсус ул программага кертергә кирәк, татар телендә аны тәрҗемә итәргә була, ләкин авторлары күбесе яза алмый татар телендә. Бер проблема бар әле. Китапларны без районнарга таратабыз. Район газетләре татарчага күчереп халык укый аны татар телендә күбесен. Ул эшне алып барырга тырышабыз. Бер генә момент әйтәм, ана бу җыентыкта ике телдә мәкаләләр. Бу укытучыларның һәм галимнәрнең менә бу җыентыкта русчада һәм татарчада бар монда. Рәхмәт, сорау Болгар радиосы. Болгар радиосы Чолпан Галиәхмәтова. Мин үзем Көнчыгыш районнан. Меннән 13 ел элек Башкириягә баргач, миңа Шуактаныш районнан икәнен белгәчтен, миңа главный редакторлар газетларның һәм галимнәр белән эшләшү вакытында алар минем авыл исемен сорап, ул минем авыл исеме кергән китапны табып, ул китапта менә синең авылың шушы, син Шәүләр кавымыннан, син башкорт дип мине кайтарып җибәргән. Мин яшь шул вакытта әйтмәдем. Менә аларда ул шул вакыттан ук бара. Нишләп хәзер генә без алынабыз Көнчыгыш районнарын өйрәнергә һәм нишләп башкортларга кермибез? Бу татарларның һаманда шул кыен дип әйтүдәнме? Или дәүләт сәясәте безнең бу проблеманы ничектер кирәк дип санамыймы? Рәхмәт. Сорау кемгә? Көрү процессы башланды. Без теге якка бу якка язабыз хәзер. Әйе. Ну, сез менә истәттегез. Совет чорында республикалар шитендә гомумән шәргә ярамыйдыр я. Егеле без Татарстан ишендә Көнчыгышта эшләргә тиеш идек, әмма эшләү җитәрлек булмады. Менә Альберт хан аңлатты, монда археологлар да бик ярак ит алмадылар. Монда күбрәк Казан тирәсендә, Болгар тирәсендә кайнаштылар. Хәзер теге киңәю процессы бара. Әмма ул менә дөрес аңларга кирәк. Ул башкорт дигән нәрсә, ул бик катлаулы бер проблема. Шуңа күрә аны булай гына эшләп булмый. Мин сезгә менә берничә мисал гына китерәм. Менә Актаныш районы алабыз. Әйтик, Минтимер Шәриповның туган авылы утырган урыннарда Кереет Гәрәй кабиләсенең эзләре бар. Аларның халкы башкорт дип язылган документларда. Ләкин кемнәр соң Кереетлар? Алар Шыңгыз хан Монголияда сугышкан Кереетлар. Шәпшин монгол яисә төрки монгол кабиләсе. Алар монголлар белән монда килгәннәр. Әгәр дә көньяккарак төшсәк, анда бер җирдә без эзләп табабыз Кыргыз кабиләсен. Минем дуслардан да Кыргыз кабиләсе вәкилләре бар. Башкорт телиләр бүгендә. Аны ул кыргызлар каян килгәннәр? Ул Алтайдагы кыргызлар. Монда Джуши белән ияреп килүчеләр. Әгәр дә якын тирәдә карасак, тагы шундый төркемнәрне табабыз.
Шуңа күрә теге аларны иң башта башкорт булган дип карау, ул гомумән ялгыш караш. Ул бит Алтын Урда чорында алар татар булганнар, алар Алтын Урда халкы. Анда нашуна дип сүтә башласаң, башкортның изен изләп табуда бик авыр шунлыкта. Теге урта гасыр чорында 16-нчы гасырдан башкортлар күренә башлый, әлеге алар төрле төркемнәрдән торганнар. Әле башкорт халкы ишеп тә җитмәгән булган. Бу аның шуның өстенә менә монда бу аңлаттылар инде, әле сословие дигән төшенчә дә бар. Күп кенә халык, әйтик, Уфа иязенә караган төркемнәр, борынгырак төркеме башкорт дип язылган сословие буенча. Ул этник аңлатма түгел, ул ясак җыю өчен кертелгән ясалма төшенчә. Аның астында күп кенә калган нугайлар да бар аның эчендә. Аннан соң борынгыдан килгәндә Иштәк дигән төркемнәр, угырларның калдыклары да бар. Аннан соң Урта Азиядан көчкән, шуның тирәсеннән көчкән кыпчакларның калдыклары бар. Алар соңыннан гына аннан халык иша башлый. Шуңа күрә әгәр дә сезне теге бер китапта монда башкорт дип язылган булса күрсәтәләр икән, ул сословие төшенчәсе, ул этник түгел, милләт түгел. Шуңа күрә аңар шанып карарга кирәк түгел, тәнкыйди күздән карап, аңларга кирәк. Менә шушы ясак белән бәйле кенәгәләрдә халыктан җыйган вакытта ясак, менә шушы беркем дә аның милли аңын сорамаган, властьлар ничек караганнар, шулай язганнар, бу төркемгә исем ничек биргәннәр, шул кеш кирип киткән ул. Шуңа күрә күп кенә башкорт дип язылган төркемнәрнең артына төшеп карасагыз, сез Казан артына күчкән татарларны да күрәсез шул төркем эчендә. Хәтта башкортлашкан марилар да, удмуртлар да бар анда. Ну, башкортлашу татар телендә алар, әмма башкорт дип язылган булганнар, андыйлар да бар. Аны менә инде мәрхүм булган Илфак бик яхшылап шәбәтенеп шөгыльләнде. Ул тарда документлар истәп чыгарган иде. Бу китапларның берсендә мәкаләсе дә бар ул темага. Ул шуннан ачык күренә эзләп карасаң. Ул менә Башкортстан галимнәренең эшендә кимчелек нәрсәдә? Алар язган вакытта еш кына документларның татар дигән өчен төшереп калдыралар. Башкорт дигән өчен бастыралар, татарның шунда кирү турында документларда анда купюра. Подтасовка килеп чыга. Шуңа күрә без бит документларга таянып эшләргә тиеш. Әле документларга таянып эшләгән вакытта да кайбер нәрсәләрне аңлату бик кыен була. Чөнки әйтәм бит катлаулы проблемалар бар. Менә әйтте бит Кириет кабиләсен кем дип саныйбыз без? Шундыкта ул Нугай Урдасының калдыгы. Һәм шушы кабиләдән чыгучы кешеләр ул тарда яздылар да. Аны башкорт булып китүе соңгы чорга карый. Шул яктан карарга кирәк. Генетик яктан ничек булган ул тарихчылар монда трактовка биргән бәйберләргә. Мин дә бераз өстәп әйтәм әле. Менә сез ни телдә сөйләшәсез сезнең авылыгызда? Татарчамы, башкортчамы? Юк, диалект. Мин дә диалект, мин Урал җигете. Диалектта сөйләйм. Татар телендәме или башкорт телендәме сөйләйм? Татар телендә. Башкортлар киләләр, галимнәре, менә Салават Хамидуллин яратан ди нәрсәләрне ул подтасовкаларын эшләргә. Шуның өчен минем соңгы вакытта тоже әйтә башлар милләтче дип элегал әйтми торганнар, бик яратып кабул итә торганнар, бераз кат әйтә башлагач. Киләләр авылларга, Мөслим районы мәсәлән, Сарманга, әйтәләр, сез менә башкорт, бөтен татар, Западный Башкирия дигән бер китап чыкты. Анда бөтен авылларны башкортка әйләндергәннәр, яза. Башкирские села, башкирские вотчинники, вотчинниклар үзегез беләсез, төрле кеше булган. Анда бүләләр инде мишәре дә бар, типтәре дә бөтенләй. Хәзер кайсы мишәрләр башкортка кергән, кайсы татарга кергән. Мишәр түгел, типтәре гафу итегез. Мишәрләр татарларга кергән. Мишәрләр даже татар дигән сүзне генә признают башканда. Казан татары или мишәр татарларга Сергачка бар, Пензалар только татар дип кенә әйтелә үзләрен. Без типтәрме, мишәрме Казанда гына беләбез. Беренче сорау, сез киләсездән сорыйм, кайсы телдә сөйләшәсез? Раз татарча, сез татар, никаких проблем хәр. Ул бит борынгыдан башлаганда безнең бер томыр, төрки томыр. Милләтләрнең эзли башласаң, Чингиз ханны башкорт дип әйтә була, казак дип әйтә, төркмен дип әйтә. Бездә шулай дип әйтергә, без күбрәк имеем право даже. Монысы бер менә әйтергә кирәк. Икенчедән, без башкорт белән бер кирәкмәгән проблема белән көрәшеп ятабыз. Безнең Ногай компоненты бар бит, Ногай менә. Сөенбикә, Идегеләр, алар бит бөдрәсе Ногайдан чыккан, Ногай татарлары, Дала татарлары, степные татары дип әйтәбез. Ул бит алар башкортка да кергән, казакка да кергән, татарга да кергән. Ну күбрәк татарга кергәннәр дә, ләкин татардалар ассимиляциягә бик каты кергән, ул күренми дә бездә. Башкортта да шул хәл. Шуның өчен башкортлар изгеләр проблема, Ногайны үзе безнеке дип әйтергә тырышалар. Менә ул проблемаларны без һәр күтәргә. Шуның өчен безгә һәр Көнчыгыш Татарстанда күбрәк эшләр кирәк. Археология, эпиграфика,
этнография, архив. Әле Уфалар безнең соңгы вакытта архивны күп кешене кертмәскә тырышалар. Менә Рөстәм әйтте монда һәм башкалар. Мин әле китапка да кертергә тырыштым беренче тапкырны игътибар итеп. Сарман районы буенча һәм башка районнарда. Безнең бит ул проблема килеп чыга 18-17 гасырда гына. Борынгы проблемалар анда юк. Именно шул вакытта безне яздыра башлар башкорт, Оренбург, казаклары, башкиро-мишеракские или мишеракские войска. Шуннан соң донские казаки, алар бер бит менә сословиялар фактически. Шуның өчен менә үзегез сезне ничек тоясыз, шулай дип яздырасыз татар. Хәзерге милләтләр ул без алабыз урысларны Киев рус дип әйтәбез бит. Ул вакыттагы урыслар хәзерге урыс бер түгел. Элеке славянский компонент көчле булса, урысларның бер 60-70% ул финно-угорский компонент. Төркиядә баранда. Аны изли башласак, әллә нәрсәгә килеп чыгабыз. Немецлар без әйтәләр менә Крым наш дип әйтәләр бит урыслар. Берсе әйтә Крым татарныкы ди, берсе төрекнеке ди. Немецлар да могут сказать, мы тоже имеем право, год-то там тоже жили. Шуның шикелле, тамырны изли башласак, бер нәрсә булса килеп чыгабыз. Сез татар, проблема юк монда. Сұрауыңыз бар, рәхим тез. Шәһри Казан Дамир Бадриев. Альберт әфәнде, Дамир әфәнде, менә бу аңлавымча, сез үзегезнең тырышлык белән генә Татарстан Фәннәр Академиясе булышамы соңга Дәүләт Советының, хөкүмәтнең бер нинди карары да юк шулай. Үзегез тырышлык белән генә эшләгез. Йөрәдәс Көнчыгыш Татарстан Кызганычка каршы Фәннәр Академия системасында хәзер акча бигәс, экспедицияларга юк диярлек акчалар. Шуңа күрә, мәсәлән, Альберт Борханов сезгә сөйләгән тикшерүләр район администрациясе белән килешеп табылган акча гына алып барыла. Татарстан Фәннәр Академиясе кысасында акча бирелми дисәк дөрес булыр бу әйберләргә. Шуңа күрә алга таба без уйлаган идек, әгәр төбәкчеләр хәрәкәте ешеп җитсә, хөкүмәткә мөрәҗәгать итәргә аерым программа булдыру буенча. Шул вакытта гына монда фундаменталь рәвештә эшләп була. Ул бик кызганыч нәрсә, чөнки гуманитар фәннәргә бай да акча бирелә. Аның китап чыгаруда проблема. Менә Альберт сезгә күрсәткән китаплар барысы да ул шул үзәзләп тапкан акча гына чыгарылган китаплар. Бу себрай бер икенчесе менә мин уйлыйм, гомумән Татарстан Фәннәр Академиясының эшчәнлеген тарих тирәсендә яңадан оештырырга кирәк. Чөнки без хәзер бик зур игътибар бирдек моңарчы фундаменталь хезмәтләр язырга. Ул да кирәк, аннан китеп булмый. Чөнки теге академик басмалар булырга тиеш. Әмма менә безнең җирле тарихка, төбәк тарихларына багышланган хезмәтләр дә булырга тиеш. Мин әйтмәсәм, теге Татарстан хөкүмәте бөтенләй акча бирмәде. Мәсәлән, мин мисал өчен китерә алам, без Көнбатыш Сибир буенча 2 китап чыгардык. Берсе История культура татар Западной Сибири, берсе икенчесе мәктәпләр өчен дәреслек, шундыйрак исемдәге. Анда без хәзерге дәрәҗәдә бөтен мәгълүматны туплап бастырдык. Моңар хөкүмәтнең гранты булды. Әмма тиражлар 100 экземпляр. Теге мәктәпләргә дигән дәреслек чыкты 500 экземпляр. Шуңа күрә шуны артырып булмый, кызганычка каршы акча юк. Менә шуңа күрә алга таба бергә хәрәкәт итеп кенә мондый кемчелекләрне бетереп булыр дип уйлыйм. Бу мәгълүматлар интернетта кайда да булса урын алдымы? Сайтта, ничектә интернеттан карап буламы, бәлки басма вариантта? Мин бу китапларны һәр куярга тырышам, интернетка күп әле китаплар куелмаган, ләкин мин районнарга җибәрергә тырышам, библиотекаларга, музейларга. Һәм Россия һәм Татарстан библиотекаларында бар, Фәнни академиясында. Бер генә момент әйтеп китәм, бу китаплар турында һәм фән буенча. Мин 2011 елда грант алган идем. Менә ул вакытында университетта эшләгәндә Марат Сафиуллинның ярдәменнән ул шалтыратып инде грантны ярдәм иттеләр. Соңгы вакытта 14 елда яңадан Көнчыгыш Татарстан буенча проект язган идем, ләкин Татарстан Фәннәр Академиясының кемнәр грантлар бүлеп бирәләр, алар әйтәләр, тема не актуальна дип. Быел шул бер хуҗасына мин кирип чыктым, Актанышка барып кайткач, тема була не актуальна. Хәзер күрәсезме, пожар башлана, башкортларның. Шуның өчен фәнне өйрәнергә кирәк. Китаплар, башкортлар бит алар массовым тиражом чыгаралар китапны дәүләт рәвешендә. Безнең соңгы вакытта менә хәрәкәт бераз кузгала башлады, әле күптән түгел Мөслим районында
фольклористлар, этнографлар эшлей башлады, барганнар әле күптән түгел генә. Ләкин безнең археологлар әле еракка барырга яратмыйлар. Кем Свияжск, Болгарында җиңелрәк эшләү, палаткалар куярга кирәкми, эшләү җиңелрәк. Шуның өчен әле проблемалар күбрәк безнең татарларда, Татарстанда күбрәк шәхси инициативадан күп нәрсә эшләнә. Башкортларда дәүләт политикасы бар. Әйтмим, что безгә кабинет министров ярдәм итми, дип институтларга акчалар киләләр. Ләкин адресного финансирования юк конкретный специалистларга, кемнәр эшли бу тема буенча. Адресный экспедицияларга һәм адресный регионнарга. Былай гына акча бирелә, ул кайда китә икәнен мин әйтә алмыйм, анысы уже хуҗаларга сорау. Рәхмәт, кызганыч матбугат конференциясына бирелгән вакыт тамам. Һәм инде бер сорау мөмкин, кыскача. Менә сез әйттегез инде кәрханәләрдә булган, промышленностьта булган авылларда дибейме? Көнчыгыш Татарстанга кагылган вакытта ул як турында сүз алып барганда, Азнакайда бакыр базлары булганлыгын беләбез. Тагын нәрсәләр булган? Азнакайдамы или булаймы? Юк, гомумән сез өйрәнгән территорияда, Көнчыгыш Мәсәлән, Татарстанда. Лениногорск районында күптән түгел ачтылар нефть музее. Уже электән нефтькә кызыксынганнар, может быть, хәзерге бензин шикелле түгел, ләкин нефть табылган лектә. Бакыр базлары, тимер базлары. Электән менә бронза чорыннан бирле металл табылган һәм эшкәртелгән. Казан иртә түрк каганлыгы чорында Болгар дәүләте Идел Кама Болгарстаны һәм Алтын Урда Казан ханлыгында металл эшкәртелгән. Сез беләсез, ювелирный изделие бөтенләй көмештән эшләнгән, бакырдан эшләнгән, алтыннан эшләнгән. Андый нәрсәләрнең менә бер проблема ише бар. Безнең соңгы вакытта менә мөмкинчелекләр юк, ләкин безнең законнарны каты кыса башладылар, галимнәрне эшләү авыррак, безнең рөхсәт алу бик кыен археологларга. Ләкин кара археологлар дип белешкәнегез бар бит, җир казучылар. Алар закон металлоискательләрне саталар кибетләрдә. Ләкин использовать их нельзя. Бараны шейләр һәм күп нәрсәләрне, алтын, көмешләрне алар алып, эзләп, сатып яталар. Монда шуны унытмаса кирәк. Бу кара археологлар берничә мең кеше чынлыкта. Татарстан эчендә дә хәрәкәт иттеләр, чөнки алар институтларга киләләр, әйберләрне күрсәтәләр кай вакытта. Менә мин Татарстан буенча Самар өлкәсендә ишеткәнем бар 7000 кара шунда археолог эшли икән дип. Шуңа күрә без әйберләрне вакытында казып эшкәртеп өлгермәсәк, аны бездән башка эшкәртәчәкләр, алып китәчәкләр. Аннан соң кая китә алып билгеле түгел. Бу бик куркыныч әйберләр чынлыкта. Шуңа күрә дәүләт сакчылыгына җитми бу әйберләрне, анда җәмәгатьчелеккә катнашырга тиеш бу әйберләрне саклаганда. Аларның арасында милиционерлар да бар, галимнәр дә бар. Һәм менә шушы тимер базлары, бакыр базлары дип әйтәсез, әйме? Аларны кешеләргә күрсәтеп буламы? Без андый дәрәҗәгә барып җитәләчәксезме? Менә хәзер Булгарга, Өзгәгә кешеләр йөри инде, безнең экскурсияларга алып баралар. Шул ук Чатыртаудагы бакыр базларын күрсәтү өчен күпме вакыт үтәргә тиеш була микән? Әйберләрне күрсәтергә була, барсында бит акчасы эшләп булмый, буларны теге кешеләргә күрсәтерлек дәрәҗәгә җиткерергә кирәк. Аларның бит шактый гына җимерелгән, яисә яңадан казып чыгарып, теге презентабельный кыяфәткә китерергә кирәк. Монда безнең мәдәният министрлыгы катнашырга тиеш, чөнки туристик маршрутларны төзегән вакытта бу әйберләр кертелергә тиешләр. Сез менә шуңа игътибар итегез. Безнең бит Казан ханлыгы алынгач, татарларга металлургия белән шөгыльләнү тыелган, корал ясамасыннар дип. Шуңа күрә ул безнең теге вакыттагы әйберләр, яисә рус чорында руслар казыган теге бакыр тапкан урыннарда бик күп. Аны безгә теге күрсәтергә кирәк. Үзебезнекеме ул? Әллә теге Россия чорындагы әйберләрме? Аерып карарга кирәк бу әйберләрне. Тегесе дә, бусы да бар, чынлыкта эзләре бар. Мәсәлән, Сарман районында Әхмәттау дигән урын бар, Бакыртау. Аны күрсәтеп була. Анда эшләр алып барыла. Шуннан соң Чатыртауда анда каты эш проблемалары күп. Сабыр районында заводлары бар. Анда тәртипкә китерсәң, анда туристический маршрутка әйләндереп була, мәсәлән. Күкмарада андый нәрсәләрне итәргә була. Ләкин финансирование кирәк. Аны районнарга әйтмәскә тиеш, аны хөкүмәт, безнең Министерство культура ул нәрсәләргә бик адресно эшли. Конкретный безнең мәсәлән бер институт финансирование ала, галимнәргә ул акча барып җитми.
Рәхмәт. Әйтим әле, кай вакытта менә читкә чыгу проблемасы ул сәяси. Менә Башкортстанда бездә барып эшләү авыр. Кирәклек бар. Менә мен сезгә бер генә мисал китерәм. Барыгыз да беләсез, Түләк һәм Сысулы дигән дастан бар. Әлегә операда куелды шул темаганда. Шушы дастандагы геройлар бит, дастанда күрсәтелгәнчә Балкан тау дигән урында күмелгәннәр. Балкан тау ул Башкортстанның Көнбатыш Башкортстандагы Аслыкүл дигән зур күл янындагы тау. Һәм шунда халыкның сөйләве буенча экспедиция ишеткәнем бар. Ул тау башында Түләк һәм Сысулының кабере булган. Халык аны белә. Ул татар тарихына да карый, башка тарихына да карый. Менә безгә бит бергә эшләп аны өйрәнергә булыр иде, әмма Татарстанда анда үтеп күрү бик авыр. Әгәр дә анда син теге экспедиция эштәре башлый икән, беренче әйтәчәкләр, ни өчен безнең эшкә тыгыласыз дип. Монда теге ниндидер федераль дәрәҗәдә карарлар кирәк, теге галимнәргә комачаламасыннар өчен эшләгән вакытта. Һәм Башкортстан турында сүз чыккач, тагын бер генә сорау бирәм әле. Башкортстан бит инде үзен туристлык үзәге буларак позиционировать итә. Анда шундый табигый һәйкәлләр бар. Анда Нугуш мәсәлән, шул ук Ирәмәл таулары, әллә нәрсәләр бар анда, Уралым. Менә сез өйрәнгән якта шулай иттереп күрсәтерлек урыннарга очрадыгызмы? Бармы бездә андай әйберләр? Ну, Башкортстан бит тау ягы, анда таулар, анда немножко климат башкарак. Ул сез табигый нәрсәләрне әйтәсез. Татарстанда бар, ләкин Көнчыгыш Татарстан әйттек без әле начар өйрәнелгән, аны өйрәнергә кирәк күп нәрсә. Соңгы вакытта гына бераз игътибар итә башлады. Вообще Көнчыгыш Татарстан менә нефть биреп ята, ашата Татарстанның бөтен налогообложение шуннан килә. Ләкин Көнчыгыш Татарстанга әле безнең игътибар җитми. Фән ягыннан да һәм башка ягыннан да. Рәхмәт, һәм инде төгәллек матбугат конференциясен, чөнки безнең онлайн трансляцияның вакыты бар. Әлбәттә, безне монда беркем чыгармый. Әгәр сорауларыгыз булса, галимнәр янына килеп сөйләшсәгез була. Хөрмәтле журналистлар, бик зур рәхмәт килүегез өчен. Рәхмәт барыгызга да игътибарыгыз өчен. Хәерле эш көннәре. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт.